Кеш, hürmetli тамашачылар, кадерлі достар. Добрый вечер, дамы и господа, уважаемые гости, дорогие друзья. Біз сізні Үзгәріш җиле татар җыры фестивалында сәлемлейбіз. Бүгінгі концертті алып баралар «Созвездие Йылдызлық» Республика фестивалі лауреаты Марина Ясельская. Татарстанның һәм Россияның халық артисты. Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рауил Шарафиев. Үзгәріш җиле bütün татар җырларын берләштерер. Аларның еллар һәм ерак аралар аша бәйләнешен күрсәтер. Үзгәріш җиле фестивале безгә татар җырларының яңа яңгырашын алып килер. Бу фестивальдә минем өчен бик күп яңалык булырга тиеш. Яңа тавышлар да, дөнья күләм танылган оркестрның тере яңгырашы да һәм хәтта заманча ачылган яраткан җырлар да. Минем өчен дә бу фестивальдә яңалыклар булыр. Чөнки бу фестиваль күп кенә танылган җырларның заманча мөмкинлекләрен күрсәтер. Шуңа күрә дә без татар җырларын эстрада һәм классикага, борынгы һәм заманчага бүлмибез. Әйе, бүген бездә татар җыры фестивале. Татар җыры бәйрәме. Саф җилләр берләштергән элеккеге, хәзерге һәм киләчәк заманнар. Һәм тик тере яңгыраш кына дуслар. Үзгәреш җиле фестивален башлыйбыз. Күзләремне тутырып карап калам, син ерактан үтеп киткәндә, оныта алмый, бәгърем оныта алмый, күңелем төшми синнән бүтәнгә, оныта алмый, бәгърем оныта алмый, күңелем төшми синнән бүтәнгә. Сезнең яктан искән җилләр белән килер заман, миңа бер хәбәр, бергә булган чакны минутлары, ник сагына икән бу кадәр. Таң алдыннан моңлы кошлар сайрый, гөл бакчада яшел тирәктә, син дә минем сөйгән җырым булып, сакланырсың мәңге йөрәктә. Син дә минем сөйгән җырым булып, сакланырсың мәңге йөрәктә.
Надеждин башкаруында Рүстем Яхин музыкасы Мустафа Нагман сүзләренә язылган «Оныта алмыйм» җыры яңгырады. Рауил абый, Ау. карагыз әле, мин башка программа алдым ахры. Монда хәзер танго була дип язылган. Ана гаҗәпләнәсең. Композитор Александр Күлчәров хәтта татар самбысын язды. Ә менә татар ламбасы әлегә юк шикелле. Танго ул бит гашыйкларның бөтен дөньяга таралган дәртле биюе. Татар тангысы буламыни ул? Хәзер ишеттербез. Беренче татар тангысы 20-нче гасырның уртасында ук барлыкка килә. Сара Садыкова музыкасы, Әхмәт Ерекей сүзләре. Көтәм сине. Илүсә Хуҗина башкара. Рауил абай. Ә мин үземә чәчәк бүләк итүләрен шундый яратам бит, ә? Хатын кыз нишәтәсең? Ә ни өчен соң, Рауил абай, чәчәкләр турындагы татар җырларының күбесе шундый моңсу? Юк, алар минемчә моңсу түгел, шундый матур һәм мәгънәле. Умырзая җыры кебекме? Әйе, Умырзая җыры кебек. Беренче булып кар буз арасыннан калкып чыккан чәчәк турында. Ул нәфис, нечкә, гомере кыска булса да, без аны яз һәм өмет китерүче чәчәк дип беләбез. Ә аның көйе дә шундый матур. Аның сүзләрен күренекле татар әдибе Әхмәт Фәйзи язган. Ул аның иҗатының йөзек кашы, аның соңгы, ягъни аккош җыры. Татар халык җыры Умырзая. Әхмәт Фәйзи сүзләре Язилә Мөхәммәтова башкара. Баянда Татарстанның ат казанган артисты Айдар Гайнуллин.
Raul абый, Ay, әгәр җыр нинди дә булса шәһәр исемен йөртә икән, димәк, ул безгә шушы шәһәрдән килгән. Дөресме? ансы мәҗбүри түгел. Ал бәлки шул шәһәргә барганда тугандыр да. Һәр хәлдә Ашхабад җырын Башкортстанда да, Ырымбур далаларында да, Урта Азия якларында да бик яхшы беләләр. Ягъни аны дуслар белән күңелле сәяхәткә барганда җырлап була. Нәкъ шулай, татар халык җыры Ашхабад. Раяз Фасихов башкара. Ayrılsam
Her jırının üz tarixi, üz xarakteri bola. Qaybirəvləri tirən hisslər bilen ayrılıp tura. İzat etilüğüne köp yıllar uzuğa qaramastan ol popularlığın, halıq məhabbətin yuğaltmay. Şuna görə biz jırlarını halıq xatırı deyip ayta alabız. Шыннан да, хәзер яңгырayacak әйткән идең җыры да күп еллар элек иҗат ителгән. Әйе, аның сүзләрен безнең улуг шагыйрыбыз үзенең doğrılıklı хатыны истәлегенә багышлап язган. Композитор Әнвәр Бакиров бик моңлы көй иҗат иткән. Ул хәзер яңаша, ләкин шул ук тирән хисләр белән башкарылыр. Әнвәр Бакиров музыкасы, Хәсән Туфан сүзләре. Әйткән идең. Айгөл Гардисламова башкара. Әйткән идең, әгәр сөйә калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөй бар тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне сөй бар тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне юлыктым мин улуу бер чәчәккә, көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә әйтерсең лә синең дәвамга. Нишләргә соң дигән сорау белән киләм синең рәсмең каршына. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыңа. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени Тапкыр һәм шаян татар халкының яраткан җыры берлеген. Хөрмәтле тамашачылар, каршыгызда Илгиз Шайхразиев. Бакчаларда шәшәк атта, син утырткан бирелгән. Бакчаларда шәшәк
Җәй күптән түгел генә үтте. Ә мин инде яңадан җылылыкны һәм кояшны сагынам. Бүгінгі заманда сен құяш янына өзің бара аласың. Теләсәң қоя Түркияға, Ғарап әмірліклеріне, Хиндистанға, Тайландқа. Біз генә ул элек менә құяшны күтіп ала торган идек. Шуңа күрә татар жырларында, әкиятләрендә құяш образы еш очрый. Татар шагыйрьләре дә кояш турында бик күп язалар бит. Әйе, композиторлар да шундый матур құяшлы музыка иҗат итәләр. Хәзер сез күренекле композиторыбыз Алмаз Мунасыйпов иҗат иткән җырны ишетерсез. Роберт Әхмәтҗанов сүзләре «Кояшларың белән килсин миңа». Каршыгызда Зәринә Хәсәншина. Кыяшларын белән килсине миңа, килсине миңа. Син бит минем ике канатым. Әллә син булганга бу дөньяны, бу тормышны эзләп яраттым. Әллә син булганга бу дөньяны, бу тормышны эзләп яраттым. Кыяшларын белән килсине миңа, килсине миңа. Бер яктырсын йөргән юлларым. Елмаю аша тагын бер кат. Матурлыгын күрсәт дөньяның. Елмаю аша тагын бер кат, матурлыгын күрсәт дөньяның. Кыяшларын белән килсине миңа, килсине миңа. Сагындырып килгән ясыма. Синең белән башына башка куя. Сөйләшәсе сүзләр барсыма. Синең белән башына башка куеп, сөйләшәсе сүзләр бар Безнең программада халык җырлары бик күп яңгырый. Ә менә дуслар кичәсендә күңелле компания белән җыелганда нинди халык җырын башкарып булыр иде? Әйдә, хәзер үк җырлыйбыз. Бездә шундый бик матур, бик әйбәт җыр бар. Картуф. Максут Юлдашев башкара.
Sussarlar haber bire sudağı kunduzlarga Sudağı kunduzlarga Min sağınsam ayga karim seni kara yıldızlarga Min sağınsam ayga karim seni kara yıldızlarga Hallarıma jıyıp aldım kar orman milevşesi Kar orman milevşesi Nurlu yüzlerine karap var mı iken sürüleşesi Altın iyer atlas bir der kilişe jiren kaşkağa Kilişe jiren kaşkağa Bir sağınsam şığıp varım Sayrı tırganı kışlarına Bir sağınsam şığıp varım Sayrı tırganı kışlarına Kar ormanıga kirgen şokta Karadı mini koyurulu Kar ormanıga kirgen şokta Karadı mini koyurulu Koradım, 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 koyurulu Bir garip Varamadım min ayrılıp dostum kaladı ayrılıp Varamadım min ayrılıp dostum kaladı ayrılıp Bu sahnede büyük küp opera ariler yangıradı. Hem barlık Tatar operalarda başkarıldı. Altın Şeş, Celil, Tülek hem Suslu. Bu operalarning barısında qadrli dostlar Najib Jihanov yozgan. Әйе, Cihanov'un operaları bu sahnede hemen yangıraptır. Hem de jır romansları siragrek. Hozir bizning programmamizda naq mana Najib Jihanov ijod etgan muzika orkestr boshqaruvida yangrayacak. Әйе, бик матур яңгырар. Мында бит иң мөһиме әйбәт музыка. Нашар музыканы бернинди оркестрда коткара алмый. Ә шигырьләре дә аның Равил абый нинди матур, яз сулышлары сизелеп тора. Сиреннәр, хуш исләр тарата. Najib Jihanov музыкасы, Әхмәт Геркәй сүзләре. Зәринә Вилданова башкара. Hisler tarata Yaşarım yaz kilgəş yaz zaman min Күңелем yaz yemen yarata Yaşarım yaz kilgəş yaz zaman min Күңелем yaz yemen
Резида Хиярова музыкасы, Ренат Харис сүзләре. Зәңгәр томан. Илнар Миранов башкара. Күзләремдә минем нурлар кимей сыман нурсыз кала кебек җырларымда сүзләр әй сөеклем синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан синең хисең зәңгәр томан Tizrek özgər Ayaz gün bul tizrek Yaktırıp gitsin yüreğimden Şandalara Yoka çıksın buruşulara Yoka çıksın buruşulara Qaytsın nurlar tezrek Senin üçün yaşayım Bari senin üçün Suygan yarım Suygan yarım İrgen minem Yaratkanım Senin hüsen Ele kaman Біздің фестивальда көп яш артистлар қатнаша. Менің аларға айтасым келі. Өз бақытыңызға шанырға керек. Рәхмәт, Рауил абый. Мин ышанам. Біз ышанабыз. Барысы да яхшы булачак. Рөстәм Яхин музыкасы Ләбиб Айтуганов сүзләре. Ышанам. Айгүл Гардисламова һәм Артур Исламов башкаралар.
Uçraşırmız ışanam Lekin koyşan bilgesiz Nige mutsu kuyege Yaşayan izinsiz Kim oylagan ayrılgan Yolkun kabınır diye Yaman sular bugüne Üzülüp sağınır diye Uçaşırmız ışanam Bugün bir yakın kebek Anlatılan yakında Seni küter bir yere Sine Dostlar, білесізме, мен бүгін ерте біләннен үк аяқ үстінде. Әне үшіндір бір нәрсеге де жетішіп болмай. Утыр әлі яннарыма. Популяр жырдағы кебек. Рауль абай, сіз білесіз бейт. Әй. Мен бірді әшсіз ұтырға яратмайм. Эшсіз отырға керек мей, жыр бейт ол турда түгел. Міне біз тұрмышта кел ашығабыз, қабаланабыз, әлләнді проблемалар келіп шыға. Ләкин тұрмышта қуаныштар да болырға тиеш. Анысы дұрыс, мәселен шопинг, яңа киімнер. Әйе, ішпішмақ, торт білән шәй ішуде қуаныш. Анар театрға барырға була, яратқан жырны тыңларға. Келішем. Хәзір яратқан жырларыбызның бірсі яңғырар. Ифрат Хисамов музыкасы, Шаукет Галиев сөзләре. Утыр әлі яннарыма. Румия Ниязова жырлай. Anladım meşakkatlerini Anlat indi birazga Seypap şeşlerimde Bir irkeli bir danslar Uter elle yanlarıma Yolumuz sen canlarıma Sin utersan yanlarıma
Равил абай, білесізме, менімше, опера сәхнәсендә татар җырлары ничектер бүтәнчә яңгырай. Миңа калса, безнең борынгы озын көйләр опера арияләреннән бер дә калышмый. Ни өчен сез шулай уйлыйсыз? Озын көйләр борынгыдан килә торган матур җырлау традицияләре. Алар һәр вакыт импровизация белән башкарыла. Аларның нәфис, нәзакәтле бурмалары инҗе мәрҗән кебек көйнең яңгырашын бизи. Димәк, озын көй бер кашанда бер төрле яңгырамый дигән сүз дөрес. Әйе, бу аның төп сыйфаты. Чыннан да, дөрестән дә, дуслар, бу борынгы гадәт кыйммәтле таш кебек матур һәм тотрыклы. Шундый матур җырларның берсе Гөлҗамал. Алинә Шәрифҗанова башкара.
Үзгәреш җиле фестивале безгә татар классик җырларын яңгырашта тәкъдим итә. Җырларның тылсымы шунда, алар бүген дә безне гүзәл зат белән очрашу мөмкинлеге булуына ышандыралар. Җәүдәт Фәйзи музыкасы, Хади Такташ сүзләре. Урман кызы. Артур Исламов җырлый. Нигә синең шаян күзләр күзләремә Нигә синең шаян күзләр күзләремә болай багалар? Нигә синең шаян күзләр күзләремә болай багалар? Нинди көчләр сөйлә, нинди көчләр керфек очларыңнан тамалар? Нинди көчләр сөйлә, нинди көчләр керфек очларыңнан тамалар? Ayşe күзләреңнән нурлар алып, биеклеккә таба ашам мин. Ayşe күзләреңнән көчләр алып, биеклеккә таба ашам мин. Кайчакта башым түбән иям, минем синнән качам мин. Кем син белмим, синең шаян күзләр күзләремә болай багалар? Кем син белмим, синең шаян күзләр күзләремә болай багалар? Нинди көчләр сөйлә, аппагым, керфек очларыңнан тамалар? Нинди көчләр сөйлә, нинди көчләр керфек очларыңнан Мен 1948 елда Тажир Иҗат пьесасы буенча куелган Шын мәхәббәт спектаклендә беренче тапкыр гадәти булмаган көй башкарыла. Аның авторы безнең яраткан һәм кабатланмас композиторыбыз Салих Сайдашев
үзенең яңа көе белән шаккаттыра. Ул Албан колоритына таянып иҗат ителгән Әдрән диңгез җыры була. Вадим Эйлин Крик башкара.
Bizning barımızın da tuğan avlı, tuğan şehri var. Qaydagına bulsak da yaşasak da tuğan jirimiz bizning ömür boyu ko'nglimizda bo'la. Tau boshuna solingandir bizning avul. Bir shishma bor, yaqin bizning avulga avul. Avulibizning yamin, suvi temin bilem. Şuңар күрәсием, жаным, тәнем белән. Sen To'qay şiirlerin bilesin. Білем де, яратам да Равил абый. Aferin. Авылыбыз турында күп кенә җырлар да иҗат ителгән бит. Алар арасында халыкныкы да, композиторлар иҗат иткәннәре дә бик күп. Hoş avulum. Salih Seydaşov muzikası, Habibullah Fethullin sözleri. Мақсут Юлдашев башкара. Tuğan jirem suygan oğlum Bigirek yoqin ko'ngilga Qoyillarda yashasam da unutolmam ömürga Xush ovulim sog' bo'l, salabinar kun tog' jillari iskanda Men jırlarman seni sog'inib Üzülüp iska tushganda Matur bulayım,
Дуслар, әгәр без татар халык җырларының популярлык рейтингын төзесәк, минемчә Ай былбылым җыры һичшиксез лидерлар арасында булыр иде. Бик мөмкин. Бу җырның популярлыгына инде 100 елдан артык. Бу җыр хәтта татарның башка җырын, телен белмәгән кешеләргә дә яхшы таныш. Бәлки Рәүл абый моңа аның матурлыгы сәбәптер. Беренчедән ул бик тиз истә кала, икенчедән ул төрле халыкларның көйләрен берләштерә сыман. Анда туган илне сагыну хисләре аеруча нык сизелә. Татар халык җыры Ай былбылым. Әлфия Нигъмәтуллина башкара.
Равил абый, әйтегез әле миңа, элегрәк татарларда дискотекалар бар идеме? Кайчан ул элегрәк? Казан ханлыгындамы, Идел Булгарстанындамы? Сез һаман шаярат. Ничек? Элегрәк ул грув-бокслар, диджей станцияләре, микшерлар булмаган чаклар. Соң бездә әллә кайчаннан бирле менә дигән диджей станциясе бар. Ул гармон. Гармон булганда җыр да була, биюләр дә ул вакытта моңзарга урын калмый. Ана, күрдеңме? Тамашачылар да килешәләр безнең белән. Димәк, җомга җыры белән дә күңелне ачып буламы? Җомга беләнме? Хей, аның белән бер нинди диджейсез гармон белән генә дә моңзарны җилгә очырга мөмкин була. Кәеф булмаса күңел күтәрелә. Татар халык җыры җомга. Башкара Лилияна Газизова, баянда Айнар Гайнуллин. Açmış olsun mekipteğinde güllerin. Sandık açmış olsun mekipteğinde güllerin. Senin yoluna barıp kayda her gününe güngillerin. Senin yoluna barıp kayda her gününe güngillerin. Ekren isken şilisini gide o gideni kamaşların. Ekren isken şilisini gide o gideni kamaşların. Kim ayrılmış şular belmi ayrılı sağışların. Kim ayrılmış
Галия Бану, Зилайлук, Мәдинәкәй, Хафиза Әмиркәм, Зилайха. Ох, Рауил абай, кемнәрне искә төшерәсез, Синең дә ойлабысы картайгач, яшь чагында йөргән кызлар искә төшә дип уйлый торгансыңлар, әмма юк, мин хатын кызлар исемен йөрткән җырларны гына барлыйм. Шулай. Син Райхан җырын беләсеңме? Беләм. Бик борынгы җыр. Юк, бик үк түгел. Татар халык җыры Райхан Айдар Сөлейманов башкара. Akla spitsa gülmeginin yakaların kim Rayhan ismen gömler koygan sine uylap göm duygan Akla sitsa gülmeginin baba almadım işlerin ömrüm boylarına Rayhan ondalmasam nişlerine Aklı size gülmegenin Şilegen erkeğiden Aklı size gülmegenin Şilegen Rayhan ismen gömler koygan Sine uylap kime Рауил абай, Ая, сез Казакстандагы А-студия популяр группасының Дим дигән татар халык җырын башкаруын ишеткәнегез бармы? син элек Алматы, аннан Алматы студия, хәзер инде А-студия исемен йөрткән төркем турында әйтәсеңме? Моны мин дә белми идем, сез каян белдегез? Интернет. Син беләсеңме? Казакстанның беренче гимнын кем иҗат иткән? Татар композиторы Латиф Хамиди. Шулай ук интернет. Юк, монысы тарих. Казакстанда татар җырын беләләр икән, анысы хәзерге көн. Менә тарих белән хәзерге көн гел бергә булыр. Дөрестән дә кешеләр дә, төрле халыклар да, дуслар да, якыннар да гел бергә булырга тиеш. Яшьләр әйтмешли, бергә чакта күңеллерәк. Мин дә алар белән килешәм. Татар халык җыры Дим. Гөлназ Солтанова башкара.
Күптән түгел генә миңа 20-нче гасыр башында ясаган фотографияләрне карарга туры килде. Ул замандагы хатын-кызларның модасы миңа шундый ошады, шундый матур, үзенчәлекле, бигрәк тә Равил абый, ул замандагы кигән хатын-кызларның баш киемнәре искиткеч маны. Син калфак турында әйтәсең бугай. Чыннан да алар бик нәфис, купшы булганнар. Ләкин мода бит үзеннән үзе генә юкка чыкмаган. Безнең мөһим горыф-гадәтләребез революция вакытында төшеп калган. Тик алар хәзер кире кайталарла. Югалтканын кайту һәр вакытта да куандыра. Без барыбер сагынып, газиз горыф-гадәтләребезгә кайтабыз. Ак калфак, татар халык җыры, Марсель Вагизов башкара. Hayali bik yıraqda idik biz 70 çaqrım jirden kildik biz Ak kalfakның tabılğan şağı Ak kalfakның tabılğan şağı Tuğanlarının sağınıgan şağı Ak kalfakның tabılğan şağı Tuğanlarının sağınıgan şağı Şitmiş şakrım yakın jir tügel Bir küreşer üçün kildik biz Ak kalfakның tabılğan şağı Ak kalfakның tabılğan şağı Tuğanlarının sağınıgan
Гали Ильясов музыкасы, Разил Валеев сүзләре. Иң яқты йылдыз. Илнар Ялалов башкара. Син еракта, әллә кайда, биектә идең. Арабызга болыт керде, йолдызым минем. Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз атылганда, ничек түзәрмен? Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз атылганда, ничек түзәрмен? Кулларымны күккә сузган җир улы иде. Син мәңге минем янга төш алмам дидең. Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз атылганда, ничек түзәрмен? Күзін кыса күпме йолдыз, мин һаман ялгыз. Миңа карап яна күктә иң якты йолдыз. Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз атылганда, ничек түзәрмен? Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз атылганда, ничек түзәрмен? Марс Макаров музыкасы, Альберт Абдуллин сүзләре. Мәк чәчәге. Каршыгызда Эльвина. Мәк чәчәге, үздем ялгыш кына. Чүп үләне белән бутадым. Мәк чәчәге, белми киләчәге. Үз кулларым белән утадым. Мәк чәчәге, белми киләчәге. Үз кулларым белән утадым. Мәк чәчәге, үздем ялгыш кына. Күз яшьләре түктең син шуңа. Чәчәкләргә
şaşagı Üstüm yolgış kına Şingen şaşak Yaşarmaz inde Vakat öder Göz yaşı da kibar Belki gafur edersin beni Vakat öder Göz yaşı da kibar Belki gafur edersin beni Hazır yangırayışak jırını da halknıkı deyip aytıp bulur idi. Lakin anı Tatar sanatı klasikları icat etken. Zahid Habibulli muzikası, Naqi Sembet sözleri, Burmalı Su, İldiz Şeyhraziyev başkara, rap okuşu Cafar Gertemik'ten. Ay Bırmalı su boyları Bırmalı su boylarında Üsken zifa boyları Bırmalı su boyları Bırmalı su boylarında Üsken zifa boyları Alma durma gül bulayım yollarında İrmen degen ir yigitnin gül şiğmez kullarında Al gülde tan gül Siz kadirli yaş kızlar Siz ongan siz şiver İlk günde yıldızlar Bizden kızlar bizga girsivik yollarına İşleri yangralardım bizden il jırlarında Ayqalamazsın şayqalamazsın gittirgen suları kız Qaysı yıldızlar astında yürügen yolları kız Alma durma gül bulayım yollarında İrmen degen ir yigitnin gül şiğmez kullarında Al gülde tan gül Siz kadirli yaş kızlar Siz ongan siz şiver İlk günde yıldızlar Bizden kızlar bizga girsivik yollarına İşleri yandıralardım bizden il jırlarında Yoğa günün jile bizge Olup keldi hisler Yoğa tuğan hisler Күңеліме ләйіркін Әләқасын әләйінді бір қышы баласымай Күрші қызын Бұрыныңны қытықлай башласа жылы нұрлар Демек уақыт жетті Оны тышқа шығар үйде ятқан яқын достарыңны Үш бөлменің 12 пұшмағы да түйдірді Бүтін шәһәр урамнары бірілерге батып
Тизден чәчәк отыр, тизден уклар отыр, тиге бөдрә чәчле шәрә малай. Кара малай алай булай укларының берсе эләкмәсен. Көннәр бигрәк эссе, ничек булыр түзеп? Ә син бит бер үзең, һәм мин дә бер үзем. Бәреп чыга бит хәзер хисләрем ташкыны. Бер көнгә булса да качырма кояшымны. Ай bir malı su boylары, bir malı su boylarında üsken zipa boyları. Alma durma gül bulayım yıllarında. İrmen degen ir yigitning gülşinmez kullarında. Ol gülde tongu, siz kadirli yaş kızlar, siz oğlan siz şiver il kugunda yıldızlar. Ben bizden kızlar, biz kahır sivik yollarına. Peşleri yanda aralarına bizden il jırlarında. Bir malı su boyları, Кара малай алай булай укларының берсе эләкмәсен. bir malı su boyları. Әйдә тагы берне. Ay bir malı su boyları. Илкис. Bir malı su. Салих Сайдашев zamanında халық яратқан жырлар башта драма театры спектаклінде жырланған. Равил абый, мин театрларны бик яратам. Мен сеннен де артығырақ яратам. Яратмасам 55 ел шындай атырайым мені. Біздің сираттағы жырыбыз еңілік Илдар Юзеф әсәрі бойынша қойылған спектакльде жырланған. Мәсхут Имашев музыкасы, Илдар Юзеев сүзләре. Башқара Юлия Гарифуллина. Қыр қозлары артыннан. Kırı kozları ardından büyüklükке tordilar. Hıyalıma gider idim, kırı kozları ardından
Дуслар, біздің Татарстаныбызда бірсіннен бірсі ғажайып матур урыннар бар. Тілейсің екен рәсім ясыйсың, тілейсің екен жыр язасың. Әлік заманда біздің Татарстанға бір француз келіп шыққан имеш. Бұл бара йөри тұрғаш бір бәләкәй генә елға янында келіп шыға. Матур бұлыннар шақ қатып қарап тұра да шарман деп қышқырып жібәрә. Шуннан соңында біздің татарлар іштеп қаламына енді нәрсе екенін аңламай, бұл елғаға да, шушияққа да сарман деп исем бұқшалар. Дұрыс па екен шо? Қазір білербіз Рауль абай. Дұрыстыр, мен ойлап шығарған әйбір. Hürmetli tamaşaçılar, Tatar халық жыры Сарман Раяз Фасихов башқара. Sandıqaşlar qunab qayda sayırı Sarman buylarında direkte şul Sarman buylarında direkte Sima bulgan yaşlık mehabetim Uğrılıp şeşek ata yürekten Sima bulgan yaşlık mehabetim Uğrılıp şeşek ata yürekten Hey! Sarmanın bu yıllarında yürgen şakta Tınlarsın maşırlar jırlasam şul Tınlarsın maşırlar jırlasam Küzlerini tutrup qararsın mı Zöngür toğdan yavlı bulgasam Hey deli kozan benim bilen birgelim Hey! Haydi jırlar kız benim bilen Sarman benim Haydi kızdan bir tapkın Don't worry Be happy Hey! Sarmanın bu yıllarında yeşil ağlar Beşenler gider bir zaman şu Beşenler gider bir zaman Birge yaşavları Ay küngelli emme ay
müqaddes mыңлы sazım, oynadın sen ник bik az. Рауль абай, не үшін бұл қойғылы шығырны еске алдыңыз? Менә Тукайның бик танылган шигыре искә килеп төште. Анда саз дигән милли уен кралының шигыри образы бирелгән. Әйе, білем. Тәфтиләү деген легендар халық. Юк, безнең программага икенче халык җыры кертелгән. Ул да сазның шигыри образы белән, Нақи Исәнбәт сүзләренә. Син сазыңны уйнадың. Камил Хайбулин башкара. Mağara bay, nurlarında sen sazınla oynadın. Nide kılar şimdi bakırım olmadır yaş kollarım. Рауль абай, Ау, сезгә бер кыска гына табышмакны әйтим әле. әйе кыска булсын ләкин. Бик кыска. Күңелсезгә юаныш, күңеллегә куаныш. Беләм бит мин моны. Җыр була ул. Бу борынгы татар табышмагы. Әгәр дә минең җавабын белмәгән булсам, тәгаен зарплата дип әйткән булыр идем. Эй, Рауль абай, зарплата турында җырлар буламыни инде? Зур булса, җырлап буланың турында да.
Әлі бәләкәй болса жыларға ғына мүмкін. Ләкин жетіп әйткәндә, ең көп жырлар мәхәббәт турында. Алар һәр вакыт популяр. Мәсәлән, нигә яна йөрәгем татар халык җыры? Эх, талла. Менә моңы тавышы булмаган кеше шулай жырларга ярата инде ул. Әйдә без Равил абый тыңлап торыйк. Румия Ниязова җырласын. Нигә яна йөрәгем? Менә монысы дөресрәк. Әйдәгез. Sanduğaş var iyileşken su içirgen iyileşten Kaygıların biter elesine kurep seylersen Kaygıların biter elesine kurep seylersen Dalla iki bellegem Nige dala nige yota iken benim yüreğim Nige dala nige yota iken benim yüreğim Ağay dilge bas oldum hayran sayram kına Yanlarına varır idim kış bulup sayrap kına Yanlarına varır idim kış bulup sayrap kına Dola iki bürege Nige dola nige yana iken benim yüreğim Ağıdır suğa dibrələ ortasında sal bulsa Suğa salsam qalxıb şığar bizgə nasib yer bulsa Suğa salsam qalxıb şığar bizgə nasib yer bulsa Dala igil birəgil Nigə dala nigə yana ikən benim yüreğim Nigə dala nigə yana ikən benim yüreğim Nigə dala nigə yana ikən benim yüreğim Музыка кеше хисләрен бик яхшы чагылдыра дип, моннан 100 ел элек татар философ һәм журналисты Хадиб Килдибакый үзенең музыка ва ислам китабында язган. Бу сүзләргә идеаль рәвештә бер татар халык җыры туры килә. Олы юлның тузаны. Башкаралар Алина Шәрифҗанова һәм Илнар Миранов.
Біздің фестиваль программасына түрлі елларда ижад етілген жырлар кіртілген. Шулай ук түрлі түбәкләрдә яшаучы татарлар жырлар да бар. Бу фестиваль шикләрне белми торган татар жыры бәйрәме. Ә хәзер, хөрмәтле тамашачылар, сәхнәбездә Себер татарлары халык җыры яңгыраячак. Илче Бага, башкара Айдар Сөлейманов. Atları çektim inşanasız, çıkıp gitti şarasız. Görür gözge zurda tügül, şiverlik yaşamasız. Atları çektim inşanasız, çıkıp gittim şarasız. Görür gözge zurda tügül, şiverlik yaşamasız. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo. Alma birli, alma şaşa getirli. Başkalara gözde savim, süne kürgenden birli. Alma birli, alma şaşa getirli. Başkalara gözde savim, süne kürgenden birli. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo. Alma bakşasında üzüm, gül bakşasında güzem. Yazıp tügül sileşip de bederli gügül süzem. Alma bakşasında üzüm, gül bakşasında güzem. Yazıp tügül sileşip de bederli gügül süzem. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Ay killo killo killo. Ay killo killo lo. Ay killo killo killo, ay killo killo lo. Killo killo. Дуслар, беләсезме, менә башка шәһәрләрдән килгән дусларым Казанның матурлыгын күреп гаҗәпкә калалар. Ей, син аларны әйтәсең әле. Менә мин быел җәй генә Урицкий исемендәге паркның ачылышына бардым. Барганда бик шикләнебрәк бардым инде, анда нинди парк эшләп була икән дип карадым да шак катып калдым. Әкият тә әкият, бу да әкият. Эх, мен әйтәм, элекке заман кешеләре кайтып Казанны карасалар, Татарстаныбызны да, Казаныбызны да танымаслар иде дип уйлап. Тик Рәүләбуй алар да бит балаларына, аныкларына матур, тыныч, яхшы тормыш теләп хыялланып яшәгәннәр. Ey, алар хыялланып кына яшәмәделәр. Алар иртәдән алып кичкә кадәр bütün көчләрен биреп эшләделәр. Ә буш вакытларында матур булсын бу тормыш, якты булсын көн сайын дип җырладылар. Әллә бу җырда күптән туганмы? Хәтта миңа караганда да элегрәк. Татар халык җыры Матур булсын. Кәринә Җиһаншина башкара.
Jim.